Муса Гареев исемендәге авыл хуҗалыгы кооперативы. Узган елда гына совка бастырылган Төйлегән авылының сөтчелек фермасы. Монда көн артыннан көн иртәнге 5-тә үзенең эш көнен башлый хуҗалыкның иң алдынгы савымчылары. Эш киемнәре киеп, шу аппараттарны алабыз. Аннан соң сыерларны әкертенә кертеп, бастырып, шуннан савып пешерәбез. Эш көне безнең 5-тә башлана. Кичә төрлечә бетә, 8-дә бетә. Биткәч, аппаратларны жуып, әйбәт итеп кайтып китәбез, эш урыннарын җыештырып. Бишкурай авылы кызы Зинфира Мусина моңа кадәр төрле эшләрдә эшләп йөргән. Ә быелгысы елның башында савымчылык эшенә кире киткән. Тәүдә куркыбрак тотынса да, бүген инде ул эшен пөхтә һәм бар тырышлыгын салып башкару аркасында район күләмендә беренчеләр арасында. Башта бик курккан идем, хәзер бик ошады. Ничек куркканыгыз? Таналардан курккан идем башта савырга. Хәзер өйрәнеп киттем инде. Бик ошай. Башта тыңламайрак тордылармы? Таналар тыңлашмый инде. Беренче без алган таналар. Шәхси тормышында да үз бәхетен тапкан Зинфира. Иптәше белән бергә 4 балага гомер биреп, аларны үзләре кебек тырыш итеп үстерергә тырышалар. Гөрләтеп, үз дөньяларын көтәләр. Süt toşası yok. Liniyaya sırası savula. Tegelerle süt toşı giderek her bir sıyır savgan sayın bidirelep nişeşer sitner. Tege aparatla qaraganda tekse savıp da bitirmey. Bular naklanıyla küçük aparatlar. Савым процессына килгәндә, ул бүген әлбәттә күпкә җиңелләнде, дип белдерә фермада хезмәтен салучы икенче ханым. Гүзәл Мусина үзе 5 бала анасы. 20 еллап гомерен ул терлекчелеккә багышлаган. Элекке заманнарны искә ала да, бүген инде җырлап кына үз эшен башкара. Аның өлгер куллары аппараттан аппаратка сикереп кенә тора. Ә шулай да эшебезгә җиңел карап, аны җиренә җиткерми башкарырга хакыбыз юк, ди ул. Монда җан ияләре белән эшлибез. Алар белән аралаша белергә, сыерның һәрберсенә аерым мөнәсәбәттә булырга кирәк. 20 елны колхозга чыкканга. Декретларны иләр белән бишутласаң. Сыерда саудым, бузауда карадым. Сыер сау эше сезнең өчен нинди эш ул, җиңелме, авырмы? Немгә сыер савырга хәтерәгәндә әйбәтрәк. Бузауларга караганда. Нәрсәсе белән? Я бузауда бар авыр бит инде ул. Яшь мал, бәләки бала белән бер. Сыер җөйләрәк инде. Ну, сыерларында килергә кирәктер. Ну, сыерларна килергә кирәк, һәрбернең гадәтендә белергә кирәк, ширендә табырга кирәк, шире булса. Төйлегән фермасында бүгенге көндә 350гә якын эре мөгезле терлек асрала. Шуның 277се савым сыерлары. Гареева Зинфира белән Мусина Гүзәл безнең 6 ай, ел башыннан 6 ай икесе генә савып, 2 савучы иде, икесе савып, алар безнең зур уңышка өләштеләр. Менә җәйдән, июньнән башлап безнең бүгенге көнгә тиклем 127 тонна бозаулап керде, яңа коровникка керделәр алар. Бөтен эшне дә үз теләкләре белән җиңел башкардылар. Башкарачаклар да менә сыерлар бозаулап керә, сөтне вакытында сауып, тәрбияле иттереп саугачтан соң безнең сыерлар сөтле. Любой вакытта сөт кәмесә дә алар хәбәр биреп, шушы сыерны каратасы бар, бу сыерны каратасы бар дип эндәшеп, һәрбер сыерга анализ ясайбыз. Бергәләп утырып, вакытында сыерларны ташлатып, вакытында ташлаткан сыерлар әйбәт кенә бозаулап, соңнан сөтне күттереп савырга безгә ярдәм итәләр инде алар. Көн сайын Зинфира белән Гүзәл икесенә 24 центнердан артык сөт савып ала. Алар ирешкән уңышларга әлбәттә фермада хезмәт салучы һәр эшченең өлеше кергән. Көндәлек эштә коллектив аңлашып, бер максатка табан бердәм атлый. Безгә монда ассиминатор безнең Исур Авгалович ярдәм итә, шушында эшләгән животновод егетләр, Илмир һәм Салават абый. И безнең инде иң активист булып активный җегет, ул безнең оператор Давлетов Валерик, ферма мөдире Ситиков Тахир абый һәм инде баш-башы безнең баш зоотехник Гареев Ирек. Бөтен әйберне оештырып, бергә коллективны иттереп, матур итеп эшләп киләбез бүгенге көнгә тиклем. Билгеле, бүгенге яшьләр авылда төпләнергә, авыл хуҗалыгы тармагында эшләргә атлыгып тормый. Ә безнең героиняларның фикере икенче төрле. Сыер савучы ул һәрвакыт кирәкле һөнәр. Авылда эш юк дип зарланучылар бихисап. Эштән курыкмаган, тырыш кешегә бар җирдә дә эш бар, диялар. Алина Хадимуллина, Ренат Хадимуллин, Илеш телерадиокомпаниясе.